Кыры эссе көннәрдә су кондозлары активлык күрсәтә. Тукай районындагы Росинка бакчачылык ширкәтендә моңа үз күзләре белән инандылар. Быел ширкәт янындагы елга сайыккан. Бакчачылар моңа суда үзләренчә плотина корып оялар ясаган кондозларны гаепли. Алар судагы корылмаларны җимерергә мәҗбүр булган. Теманың дәвамы киләсе сюжетта. Көннәрнең гаять коры торуы нәтиҗәсендә елгада су бөтенләй сайыккан. Булай да сусызлыкка интеккән бакчачылар моңа су кондызлары гаепле дип саный. Алар елгада плотина корып үзләренә оя ясаганнар. Бакчачылар өмә ясап шушы ояларны туздырганнар. Коры чакта су бик кирәк, ә елгада ул бетеп бара. Кондызлар ясалган плотина көннән-көн зурайды. Ул минем биеклеккә кадәр җитте. Без чарасызлыктан бу ояларны җимерергә мәҗбүр булдык. Ширкәт рәисе кондызларны кууда катнашмадым дисә дә, безгә бу аның урнашкан урынын күрсәтте. Вам не жалко людей, которые бабки, деды мучились, вкладывали деньги, труд вкладывали, и придут, урожай засохнул, и ничего не соберут. Этого не жалко? Халык инициативасы экология хәрәкәте биоресурслар буенча комитетка плотиналарның җимерелүен күрсәтеп видео язма җибәргән. Сама по себе постановка. Бакчачылар плотиналарны үз белдекләре белән законсыз җимергәннәр. Моның өчен закон каршында җавап торырга тиешләр. Буаны җимерү теләгән барысы да хупламаган. Кайберәүләр моның законсыз булуы штрафка тартылу мөмкинлеген дә искәрткән. Әлегә кадәр кайберәүләр кондызларга китергән хилафлык өчен җавап тотарга кирәк дип саный. Елгада су сайыгуда кондызларны гына гаепләргә кирәкми. Эссе коры көннәрдә су бетү бер дә гаҗәп түгел. Яңгырлар да юк. Суны куян гына җиткерергәсең. Бакчачыларга суны атнага берничә тапкыр иртән һәм кичен генә бирәләр, ә ул барлык участокларга да җитми. Проблеманы шуннан эзләргә кирәктер бәлки. Алия Галиуллина, Руслан Бикмөхәммәтов, Чаллы, Татарстан яңалыклары.